Әгъүзу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Тора мөселман кардәшләр, җомга көннәребез мүбәрәк булсын. Аллаһ Тәгалә кылган гыйбадәтләрне, дуаларыбызны кабул кылып, кылган гынаһларыбызны кечерә күрсен. Дөньялыкта дөнья бәхете, ахиратта ахират бәхетләре Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелып, бәхет сәгадәт белән тигез гомердә, шушы гомерләребезне Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәттә һәм итагатьтә яшәргә насыйп әйләсен. Әйткән һәрбер хәмд сәнәләребез Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешеп, әйткән һәрбер салават шәрифәләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешә күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде иншаллаһ бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр Коръән турында, Коръән уку, шулай бит инде Коръәнне уку саваплары турында. Ни өчен дигәндә, барбер безгә шушы вазгыятьне исәпкә алып, Коръәнне укырга кирәклеген һәм дә Коръәнгә якын булырга кирәклеген искә төшереп торырга кирәк. Кай вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, онытылып китәбез һәм кулыбызга күпмедер инде атна, айлар, кайбер мөселманнар ел буе шулай бит Коръән алмаганнары була. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, намаз укый башлагач, дингә килгәч, кайбер мөселманнарның әле Коръән укый белмәгәннәре шулай бит билгеле була. Бер караганда алар Коръәнне укый белергә тиеш, ләкин 1 ел үтә, 2 ел үтә, 5 ел үтә, әмма һаман да шушы гарәп теленең 28 хәрефен өйрәнә алмыйлар. Һәм дә инде шушы Коръәнне укый алмыйлар. Ничә ел үтүгә карамастан. Коръән укый башларга, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә көн сайын укыган очракта, шулай бит инде атна 10 көн вакыт җитә. Коръәнне укый башларга. Бу күп түгел, әгәр дә син атна 10 көн укырга йөрсәң. Әгәр дә син шушы отпуск вакытында, шулай бит ярты отпускны көн сайын мәчеткә килеп, шушы Коръән укырга багышласаң, инде атна 10 көн дигәндә син Коръән укый башлыйсың. Моның авырлыгы юк, мөхтәрәм кардәшләр. Бары тик кирәк теләк. Ләкин кызганычка каршы шулай бит шайтан безне алдалый һәм без инде шушы Коръәнне укудан, шулай бит гарәп хәрефләрен танудан ерагаябыз. Шайтанның алдалавы белән. Кызганычка каршы без менә шушы татар рус телен белү сәбәпле һәм дә инде андагы кириллицаны белү сәбәпле без башка алфавитка яки башка телгә мохтаҗ түгел дип уйлыйбыз. Без инде хәзер, мөхтәрәм кардәшләр, моңа инандык. Шулай бит. Советлар чорында безгә әйтеп килделәр, иң зур тел рус теле дип, шулай бит инде. Ләкин ул рус теле беркемгә кирәк түгел икән. Чит илгә чыксаң, шулай бит аны беркем белми икән. Прибалтикага барсаң, рус теле белгән өчен сиңа әле тагын кундырырга да мөмкиннәр икән. Шулай бит. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, тагын бер артык тел белүнең бернинди зыяны да юк. Тагын бер артык алфавит белүнең шулай ук бернинди зыяны да юк. Бу, әгәр дә без карасак, шулай бит теге дини яктан түгел, булай. Мәдәни яктан, гыйльми яктан карасак. Шуңа күрә гарәп хәрефләрен өйрәндең икән, син һич югында гарәп алфавитын беләсең. Бер алфавитны беләм дигән сүз. Инде син шулай бит гарәп телен өйрәнергә үзеңгә юл ача аласың. Шул ук вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, дини яктан караганда, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен укырга теләү, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен өйрәнү һәм аны оригиналда уку моннан да зуррак дәрәҗә була алмый. Һәм моңа омтылу бу абсолют нормаль күренеш кенә түгел, бу безнең өчен гадәти әйбер булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең шулай бит язганын укый, оригиналда уку. Без бит бөтенебездә, мәсәлән, берәр әйберне яратсак, шулай бит тырышабыз ул әйберне өйрәнергә. Ул әйберне өйрәнергә тырышабыз. Үз исеме белән атарга тырышабыз, шулай бит. Мәсәлән, әгәр дә Мерседес алсак, без бит теге Мерседес дигән язуны куптарып, анда урысча Мерседес дип язып куймыйбыз, шулай бит инде. Даже УАЗикка да Патриот дип англисча язганнар. Шулай бит. УАЗикка да артына Патриот дип англисча язып куйганнар. Патриот дигән сүз ул үзе ул инде үзе урысча язылырга тиеш, шулай бит. Аны да англисча язганнар. Шуңа күрә дә, әлбәттә, һичшиксез Аллаһ Тәгаләнең сүзләрендә без кириллица хәрефләре белән язып укысак, бу уят. Бу уят шулай бит безнең өчен.
Бу Мерседесне урыс хәрефе белән Мерседес дип язып куйган кебек була. Аны афу итегез, колхоз. Шулай бит инде. Бу колхоз бу, колхозный тюнинг дип атала бу. Шуңа күрә инде мөселман кешесенең хәзерге вакытта шул теге кириллица белән хаманда Коръәнне сүрәләрен язып, шулай бит, шулай итеп өйрәнүе, бу инде колхоз бу. Хәзер килешми инде бу. Булды, аннан туктарга кирәк, шулай бит. Һәм дә инде шушы гарәп хәрефләренә күчерергә кирәк. Һәм дә ки шушы Коръәнне укый башларга кирәк, шушы гарәп хәрефләре белән. Тарам кардәшләр, әлбәттә инде гарәп хәрефләрен белгән егетләр дә кай вакытта Коръәнне ераккарак куялар, нишләптер шулай бит укымыйлар. Бу да мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бик үк дөрес әйбер булмас иде. Кайбер кешеләрнең, мәсәлән, берәр яраткан әйберләре була. Мәсәлән, берәр яраткан кыз сиңа хат язса, шулай бит син хатны кат-кат алып укыйсың, шулай бит. Таушалып бетә, син инде аны туздырмыйча, әкрен генә саклап кына шулай бит карыйсың. Хәзер хаттар язмыйлар инде, бу сезгә аңлашыла торган әйбер түгел инде хәзер яшьләргә, шулай бит. Безнең заманда язалар иде әле хатлар. Теге ул инде берәр сиңа син яраткан сөйгән кыз хат язса инде, төннәр буе йоклый алмыйсың инде, шулай бит шуны укып, иснәп ятасың инде. Менә бу әлбәттә Аллаһы Тәгалә, ул синең бит ул кеше түгел ул. Ул син яраткан кешеләргә караганда да якынрак булырга тиеш Аллаһ Тәгалә. Чөнки безне Аллаһ Тәгалә яраткан кебек бүтән беркем яратмый. Безне әниебез дә, әтиебез дә аның кадәр яратмый Аллаһ Тәгалә кебек. Бер егет үлгән вакытта әнисе елап утыра. Егет әнисеннән сорый: "Әни, син нәрсәгә елыйсың?" ди. "Улым, үләсең бит" ди. "Әни ди, син мине яратасыңмы?" ди. "Яратам, улым" ди. "Ә менә мин хәзер ди, сиңа караганда да мине күбрәк яраткан зат янына барам" ди. "Шуңа күрә борчылма, кайгырма." Аллаһ Тәгалә безне әти-әниебезгә караганда да күбрәк ярата. Шуңа күрә Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен уку, шулай бит, яныбызда тоту, бу инде тагын да безнең өчен кадерле булырга тиеш. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә шундый бер аятын әйтә. Коръән турында шулай бит: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун." Без сезгә бирдек зикр ди. Ягъни Коръәнне ди. Коръән төрле урында төрлечә әйтелә. Кай күп урында ул зикр дип килә. Зикр дигән сүз соң икенче бер төрле Коръәннең исеме. Без сезгә бирдек Коръәнне ди, һәм без аны саклыйбыз ди. Ва инна лаху лахафизун. Без аны сакларбыз ди. Без аны сакларбыз дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, димәк, Коръән кыямәт көненә кадәр үзгәрмичә, юкка чыкмыйча барачак. Ләкин нишләп соң алайсаң кыямәт көнендә кафирләр булачак. Кыямәт көне җиткәндә кафирләр булачак. Коръән бар бит ул. Коръән юкка чыкмый бер каяда. Ә нишләп соң алайсаң кыямәт көне җитә кафирләр өстенә? Нишләп кыямәт көне алдыннан начар кешеләр күбрәк була, яхшы кешегә караганда? Нишләп? Коръән бар бит. Аны укучы кеше калмый. Аны укучы кеше калмый. Шуңа күрә менә бу сүздә, мөхтәрәм кардәшләр, без сезгә зикрне бирдек һәм без аны саклыйбыз дигән сүз, Коръән безнең тарафтан шулай бит, яклауны, саклауны ул таләп итми. Без кирәкми Коръәнгә. Коръән безгә кирәк. Коръән безгә кирәк. Әгәр дә без Коръәнне теге ятламасак, ул юкка чыга дип куркабыз икән, кирәкми. Курыкма. Укымасак, ул юкка чыга дип куркасың икән, курыкма. Аңа бер нәрсә булмый. Менә сиңа була. Шуңа күрә Коръән ул, мөхтәрәм кардәшләр, безнең үзебезгә кирәк. Һәм ул безне саклый торган әйбер. Шулай бит, без аны сакламыйбыз. Аллаһ Тәгалә Коръәнне үзеннән үзе саклый. Без саклыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр. Безне саклый Коръән. Шунда бер кызык нәрсә бар. Сез кино карамыйсыз инде. Шулай бит. Книга Илая дигән бер кино бар. Карадыгызмы сез? Фантастика. Анда теге постапокалиптический, мин һәрбер нәрсәдән файда күрәм. Постапокалиптический бер кино инде ул, шулай бит. Илай дигән шулай бит инде. Книга Илая ул Библиянең бер варианты дип әйтик инде. Анда бер кеше шушы Библияны ул гына ятлаган, анда гына Библия бар инде. Ләкин ул Библия сукырларныкы. Ул аны яттан белә. Шушы Библияны ул барып, цивилизация кая сакланган, шунда барып илтергә тиеш. Шушы Библияны да
Әйде булмаса үзе шушы ятлаганын дип әйтегендә һәм шушы Библияны анда язып бастырырга тиешләр, киләчәк буыннарга саклансын өчен. Максаты шундый. Дөнья беткән бу очракта, шулай бит инде бөтен кеше яшиләр анда кыргыйлар кебек. Цивилизация шул бер генә урында сакланып калган анда. Һәм Библия юк беркемдә дә. Менә шушы кеше тегендә цивилизацияга барып җиткәннән соң, цивилизация сакланган урынга барып җитә, Библияны яттан улына әйтә, аның исеменнән язалар Библияны, китап итеп бастыралар да, полкага куялар. Полкага куйганда анда тора Коръән. Коръән янына куялар Библияны. То есть Библияны азапланып шулай сакларга кирәк, ә Коръән уже тора. Коръән уже тора, аны сакларга кирәкми. Аны азапланып анда илтергә кирәкми, каядыр шулай бит. Аллаһ Тәала саклыйм дигән икән, саклый, кинода да шулай ул хәтта. Аны американнар да үзгәртә алмыйлар. Аллаһ Тәала саклыйм дип әйткән икән, саклый шулай бит. Коръән тора анда уже. Ә Библияны сакларга кирәк. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәнне шулай бит. Коръән безне саклый, без Коръәнне сакламыйбыз. Шуңа күрә әгәр дә без укымасак, без юкка чыгабыз, ул юкка чыкмый. Безнең беркемгә кирәгебез калмый. Әгәр дә син бу дөньяда югары дәрәҗәгә күтәреләсең килсә, син белем алырга тиеш югары кешеләрдән. Наданнардан өйрәнеп син югары дәрәҗәгә күтәрелә алмыйсың син. Шулай бит. Шуңа күрә бу дөньяда иң югары гыйлем кая? Коръәндә. Иң матур сүз кемнеке? Аллаһ Тәгаләнеке. Шуңа күрә әгәр син шушы сүзне өйрәнсәң һәм шушының белән яшәсәң, Аллаһ Тәгалә сине күтәрә. Шул ук кинода, книга Илая дигән кинода, менә бу Библияны урларга тели бер кеше, бандит. Сезгә кино сөйлим әле әзрәк. Шулай бит. Хадисләрне аңламыйсыз барбер. Менә шушы Библияны урларга тели бер бандит. Шушы бандит әйтә, бу китап минеке булырга тиеш ди. Нәрсәгә дип сорагачтын, заманында бу китапка ия булган кешеләр башка кешеләр белән идәрә иттеләр ди. Ягъни Библия кем кулында, изге сүз кем кулында, алар башка кешеләр белән идәрә итәләр ди. Мөхтәрәм кардәшләр, бу безгә вагыз. Әгәр синең кулыңда Коръән икән, авызыңда Коръән икән, йөрәгеңдә Коръән икән, син кешеләр белән идәрә итәсең. Әгәр юк икән, кешеләр синең белән идәрә итә. Аллаһы Тәгаләнең сүзе, мөхтәрәм кардәшләр, безне күтәрүче. Умар радиллаһу анһу шулай диде. Ислам безне күтәрде, ислам дине ди. Әгәр син башка юл белән күтәрелергә теләсәң, Аллаһ Тәгалә сине төшерәчәк ди. Гарәпләр заманында аларда иде центр цивилизации. Мәдәният үзәге шунда иде, гарәпләрдә иде. Ләкин алар 40-нчы, 50-нчы, 60-нчы елларда кызыга башладылар советский образ жизни дип. Коммунизмга, капитализмга күз сала башладылар. Бүгенге көндә алар бу безнең яшәешебезгә бернинди тәэсир ясамыйлар. Алар юк кебек. Без дә шул исәптән. Мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә Коръән сүзе белән, Аллаһ сүзе белән без күтәреләбез. Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә менә шушындый зур бер көч биргән, һәм зур бер корал биргән. Рухи корал шулай бит. Без аны инде шулай ук читкә куярга тиеш түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Хайрукум ман тәгаллама ал-Кур'ана ва галламаһу." Сезнең иң хәерлегез ул Коръәнне укыган кеше ди, өйрәнгән кеше ди, һәм аны өйрәткән кеше ди. Иң хәерлегез сезнең шул ди. Яки син аласың гыйлем, яки син бирәсең гыйлем. Без теге атнада сөйләшкән идек гыйлем турында. Ике хәерле кеше бар дидек. Гыйлем алучы һәм гыйлем бирүче. Өченчесе юк. Калган кешедә хәер юк. Менә шуңа күрә дә Коръәнне яки син өйрәнәсең, яки син өйрәтәсең. Бер вакытта да, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы Коръәннең шулай бит хикмәтен, дәрәҗәсен безгә югалтырга ярамый. Каядыр өйрәтәләр икән, син беренче булып кил, әгәр син хәреф танымасаң. Әгәр син укый белмәсәң. Укый беләсең икән, кил шулай бит укытучы янына да, минем укуым дөресме дип сора. Әгәр син укуыңны сәтеп тормасаң, уку үзгәрә. Әле бер көнне бер коллега белән очраштык. Коллега дибез инде шулай. Бер хәзрәт белән очраштык.
Мәдрәсәдә шулай без ул да укыган мәдрәсәдә, мин дә укыган, аның Коръән укыганын тыңлап торам. Үзгәрә башлаган аның Коръән укуы. Кайбер хәрефләр чыгып бетми, кайбер сузулары дөрес түгел. Ләкин укыганда бит ул яхшы укыды. Уларны экзаменнарны бирде. Чөнки әгәр төзәтеп тормасаң укуыңны, ул үзгәрә башлый. Без бит гарәп телендә сөйләшмибез. Без сөйләшәбез татар телендә, рус телендә, шуңа күрә безнең шушы сөйләвебез, сөйләмәбез, ул теге гарәп теленә тәэсир итәчәк. Шуның өчен син аны барыбер хәтта укый белсәң дә, төзәтеп тору, мөхтәрәм кардәшләр, киңәш итми. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, кыямәт көнендә Коръән укыган кешегә әйтелер ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Коръән укыган кешегә булай дип әйтелер: Укы һәм синең дәрәҗәң күтәрелсен диелә. Кыямәт көнендә. Бу дөньяда ничек укысаң, шулай укы Коръәнне һәм шулай ук дәрәҗәң күтәрелер ди. Бу дөньяда күпме Коръән белсәң, күпме аят белсәң, шуның кадәре дәрәҗәң югарырак булыр кыямәт көнендә ди. Ягъни кыямәт көнендәге дәрәҗә кешенең Коръән гыйлеме белән, Коръәнне белүе белән күтәреләчәк, үсәчәк. Хәтта әгәр дә син Коръән хафиз булсаң, мәсәлән, Коръәнне яттан белсәң, синең әти-әниеңә кыямәт көнендә чапан кидерәләр һәм нурдан таш кидерәләр, корона. Шулай. Әгәр дә син Коръән хафиз булсаң, синең әти-әниеңә шуны кидерәләр. Үзеңә нәрсә була? Моны күз алдына китерергә дә авыр. Коръән хафизның үзенә нинди бүләк була? Моның әти-әнисенә шундый бүләк булачак. Әти-әнисе Коръәнне белмәскә дә мөмкин, ләкин шундый бала тәрбияләгән өчен аларның дәрәҗәсе күтәреләчәк шушы кыямәт көнендә. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде бу үзебез өчен генә түгел, хәтта безнең әти-әниләребез өчен дә безнең Коръәнне белүебез, ятлавыбыз, укуыбыз алар өчен дә дәрәҗә. Әгәр Коръән укыган вакытта син укыйсың икән, мәсәлән, әти-әниемә савап булсын дип, дуга кылмасаң да аларга савап булып барачак. Синең Коръән укыган сайын аларга савап булып барачак ул. Бу начармыни? Әти-әниең синең гел дугада ятачак. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бөтен яктан да шулай бит бу безнең өчен инде хәерле, саваплы эш. Инде иншаллаһ рус телендә дә сөйләп китәрбез. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о Коране. Но не о Коране как о таковой книге. Мы с вами говорим о чтении Корана. Потому что очень часто мусульмане, особенно живущие здесь, пренебрегают чтением Корана. Когда приходишь в мечеть, редко можно увидеть человека, который сидит с Кораном. 50% не сидят, потому что вообще не умеют читать Коран на арабском языке. 50% потому что лень. Да? Или там по другим причинам, или потому что есть телефон, можно посмотреть там, да, более интересные вещи, чем то, что в Коране написано. Все равно же не понимаешь. Все равно же не понимаешь Коран, ты поэтому сидишь. Дорогие друзья, только у одной книги на свете есть такое достоинство. Когда читаешь его, даже не понимая, ты получаешь савап. Больше ни у одной книги такого достоинства нет. Возьми там Шекспира на английском, да, там грехом пополам ты читай, более или менее там связывай слова, ты от этого ничего не получишь, только мучение. Только мучение. А Коран, когда ты читаешь, ты получаешь савап, даже если ты его не понимаешь. Ты получаешь отдых для своего сердца. Когда ты прочитал Коран, ты чувствуешь легкость, потому что через Коран ты получаешь в себе отдых. Почему? Потому что так, как сложен Коран, как сложены аяты, слова, как они подобраны, это слова самого Аллаха Субханаху ва Тааля. И есть, так скажем, в науке такое направление, как влияние речи на человека. Слова и речь очень сильно влияют на человека. Например, когда ты ругаешься матом, да, соответственно, влияет на человека. Когда ты его хвалишь, благодаришь, комплименты говоришь, все это влияет на человека. Иногда родители, например, могут даже руку не поднимать на ребенка, но постоянно уничижительно с ним общаются. Ребенок вырастает ненормальным, психически забитым человеком. Хотя они руками ни разу не тронули ребенка.
Это все действие речей, действие слов. Руку не поднимали, все кормили, все говорили, да. Даже однажды сидел, уже подрос, сидел, что-то разбирал. Разобрал какую-то вещь, отец подошел, и что, говорит, сейчас сможешь, что ли, собрать? Говорит, я к отцу повернулся и говорю, ты никогда не верил, говорю, в меня. Ты постоянно говорил, что мы разберем, не соберем, сломаем, не починим и так далее. Потом он сам удивился, говорит, нет, говорит, вы молодцы, вы все можете, вы умеете. Потом уже пытался исправиться. Хотя до этого возраста он все время, то есть, говорил там, не лезьте, не умеете, не знаете и так далее. Поэтому мы втихаря все ломали. Когда он не видел. Потому что если он видит, все уже сломать невозможно. Не разрешай. И человек вырастает, то есть уже с определенными чертами характера. Это все влияние слов. Лучшее влияние на человека – это слова Аллаха. Потому что они сказаны правильно, во-первых. Слова подобраны правильно. Они подходят нам, как филологически, так скажем, да, как сложенные слова, так и духовно. Они нам подходят. Поэтому шайтан делает все, чтобы мы слова Аллаха не читали, особенно в оригинале. Особенно в оригинале. Поэтому даже в некотором смысле я против переводов Корана. Это не тафсиры, это переводы, их можно назвать. Хотя в шариате есть такой момент, что переводить Коран нельзя. Это запрещено, это грех переводить Коран. Его можно только толковать, делать тафсир. Но те книги, которые у нас есть, они тафсирами. Их назвать сложно, это не тафсиры, это скорее всего перевод. У нас, поэтому у татар, даже если мы не знали арабского языка, у нас никогда не было перевода Корана. Неужели за 400, 500 или за 1000 лет мы не смогли перевести Коран на татарский? Он у нас появился только в начале 20 века. И то под влиянием, так скажем, уже каких-то светских наук, я думаю. Первым перевели Коран у нас здесь русские на русский, но не татары на татарский. Понимаете? Татары его никогда не читали в переводе. Они читали его либо в оригинале, либо слушали тафсир, либо изучали тафсир. Сейчас, к сожалению, с появлением перевода многие начали брать эти переводы и читать его. Это бессмысленно. Там ты ничего не поймешь. Даже один человек мне признался, Хазрат, я, говорит, читаю, вот перевод, говорит, а там вообще, говорит, ничего не понятно. Там ничего не понятно. Это не роман, да, где есть начало, там, кульминация, развязка там и так далее, главные герои. Там нет такого. Здесь история Мусы, алейхиссалям, может начаться с конца вообще. Кораны, а там аяты могут не спосылаться таким образом, что в одной суре сначала там аят посылался в Мекке, а закончился в Медине. Это одна сура. Почему его не закончить в Мекке, да? Начал в Мекке, заканчивай в Мекке. Нет. В этом есть большая мудрость. Коран – это как энциклопедия. Чтобы взять в руки энциклопедию, уже надо иметь богатый опыт, много знаний, чтобы просто найти то, что тебе надо, так скажем. Поэтому для этого нам надо его изучать. Изучать науки, которые приводят нас к Корану, но и, соответственно, сам Коран читать в оригинале. Иначе как перевод, то есть тебе может ничего не дать. Дорогие друзья, к Корану нужно относиться уважительно. Уважительное отношение к Корану – это чтение Корана. Потому что Коран, он наоборот будет ругать. Коран, кстати, будет оживлен в судный день. И он будет ругать того человека, кто его будет не читать. У него дома лежит Коран, а он его не читает. Он будет ругать этого человека. Он говорит, так, меня даже не трогал, он меня даже не читал. Поэтому, соответственно, мы должны уважительно относиться, то есть читать Коран. Не надо пугаться того, что Коран, он станет старым от чтения. Это лучший Коран, чем новый блестящий Коран, который стоит на полке, да? Это не хороший Коран, его никто не держит в руках. Хороший Коран – это когда его читают. Альхамдулилля, сейчас у нас уже появилась возможность читать Коран, то есть книги у нас много, книг.
К сожалению, наши отцы и деды, ну деды в основном, да, их отцы, они не были избалованы вот этим вниманием Корана. У них не было Корана. Коран был на вес золота. В семье он хранился один. Передавался от отца к сыну. Сейчас вон Кораны здесь. Сколько штук. Здесь сколько штук. Раньше такого не было. В телефоне сейчас Коран. Доступность огромная. Раньше могли просто об этом только мечтать. О такой доступности. Впервые более или менее Коран стал доступным, когда татары начали его печатать типографически. Впервые типографический Коран напечатался здесь, у нас. Правда, не в Казани. Сначала у нас типографий своих не было, в Петербурге. А потом уже в Оренбурге и в Казани. Это в мире. Арабы еще писали от руки. Типографически он начал печататься здесь. Поэтому, соответственно, мы должны поддерживать эту традицию. У нас есть свой вариант Корана. Хазан Басмасы называется. Свой вариант, когда писали, то есть своими там правилами и так далее. Вот то, что мы читаем сейчас, это арабский вариант, да? Там немножко отличаются. Отличаются остановки от нашего. У нас вариант багдадский, иракский вариант у нас правил. А там идет саудовский, это другой вариант. В саудском варианте есть сура Фатиха, да? Например, в суре Фатиха в саудском варианте бисмилля входит, считается первым аятом. А в татарском издании бисмилля не входит в Фатиху. Первый аят «Альхамдулилляхи раббил алямин». Понимаете, вот такие нюансы. Мы даже этих нюансов можем не знать. Но в хадисе сказано, что Фатиха состоит из 7 аятов. Поэтому последний аят там разделен в татарском Коране, в татарском варианте. Там есть уже разделение. Потом последний аят, чтобы было 7 аятов. Это по мнению Абдуллаха ибн Масуда. То есть вот это такой иракский вариант. Такой, понимаете, вот нюансы. Это все было у нас, мы это все знали, читали, так скажем, да? Это мы привносили свою лепту в мировую историю исламскую. А сейчас мы даже читать его не можем на арабском. Это стыдно. Это неправильно. Вы представляете, если до революции более там около 90% татар, они могли читать и писать. Грамотность была высокая. То есть эти люди, которые считались, что умеют читать и писать, считай, они умели читать Коран. Почему? Потому что буквы были одинаковые. И когда ты шел в мечеть обучаться письменности, тебя обучали буквам Корана и правилам таджвида. Еще не было правил татарского языка до революции. Нет правил татарского языка. Точки, там, запятые, их нету. Ты читаешь, ты можешь там писать, поэтому по-разному слово. Одно слово писали даже по-разному, могли писать арабскими буквами. Правил не было определенных. Но по таджвиду умели читать. Вот это, дорогие друзья, конечно, нас должно немножко пристыдить. Что в современном мире мы не можем читать свой, так скажем, да, свою книгу. Все святые книги, они в итоге были переведены. Потому что их не хотели читать в оригинале. Или оригинал был утерян, да, или для легкости, или для чего-то. Даже вот, например, мы знаем христианство, православие, да, за какие-то там последние сколько-то 100 лет уже много изменений претерпело. От латинского, так скажем, да, проведения обрядов дошел до татарского даже. По-татарски проводят обряды крещеные татары. У них по-татарски. Службы проходят по-татарски, не по-русски. Соответственно, уже старославянский, из старославянского он перешел уже более современный русский, да, службы. Почему? Потому что людям так легче. Но в исламе это не дозволено. Ты можешь читать намаз только на арабском. Только на арабском. Абу Ханифа разрешает на татарском читать намаз. Абу Ханифа, да. Только он. Но и то, если ты совсем дурак. Если ты не можешь выучить суру Фатиха, да, суру Ихлас, если ты не можешь выучить, если ты совсем дурак, можешь читать на татарском, на узбекском, на таджикском. Пожалуйста, на русском можешь. Абу Ханифа разрешает. Потому что он сам был не арабом, он видел, как мучаются, да? И вот такая фетва у него есть.
Но, дорогие друзья, мы же не дураки, да? Соответственно, поэтому мы читаем на арабском языке. Мы все эти суры выучили. Когда любой имам встает из любой страны, да, здесь, на намаз, мы знаем, что он читает. И мы знаем, что он говорит. И встаем за ним. Мы его понимаем. Вот это мудрость, дорогие друзья, чтобы мы читали его на одном языке. И одними и теми же буквами. То есть арабскими буквами. Дорогие друзья, есть некоторые, так скажем, правила чтения Корана. Во-первых, когда ты читаешь Коран, у тебя должно быть омовение. Тахарат. Сейчас очень актуально, например, женщины иногда не то что без омовения, в состоянии ритуальной нечистоты. То есть во время критических дней они читают Коран. Ну, в мадресе это в основном происходит, у молодых девушек. Сейчас вот такой вопрос поднимается. То есть, может быть, их на это время отстранить, чтобы они потом уже изучали. Это очень важный момент. К Корану нельзя приближаться в таком состоянии, без гусля, без омовения. Ты не можешь их читать, то есть, да, брать на руки и читать Коран. Если у тебя критические дни, ты даже наизусть его не можешь читать. Без тахарата наизусть можно, но Коран держать нельзя. Но если ты хочешь получить саваб, у тебя должен быть тахарат, у тебя должно быть омовение. Ты должен правильно сидеть красиво. Можешь ты лежать наизусть читать, лежать, лежа Коран, да? Но за это уже саваб будет меньше. Нужно сесть красиво, уважительно, потому что ты читаешь слова Аллаха Субханаху ва Тааля. А сколько надо читать Коран? Усман рады Аллаху анху, да, Зайд ибн Сабит, ибн Масхуд, Убайн ибн Кааб, это были знатоки Корана, эти люди. Они читали его раз в неделю. Раз в неделю читали. Были те, которые читали раз в 3 дня. Эти предпочитали читать раз в неделю. Мы раз в неделю можем хотя бы один раз почитать. Не весь Коран, раз в неделю подержать Коран. У нас ведь есть ребята, которые и раз в неделю не держат его на руках. Не то, что полностью читают. Они каждую неделю прочитывали Коран полностью. Полностью прочитывали. Считайте, да? В месяц 4 раза они прочитывали Коран. Сколько они денег зарабатывали, да? Хатам делали, если раз в неделю. Так, один хатам стоит 50 тысяч по московским ценам. Вот в неделю можно 200 тысяч зарабатывать. А? В Москве дают. Да. У нас по-скромному, поэтому все в Москву сейчас. И хазряты тоже в Москву. Да. Там хатам стоит 50 тысяч в Москве. Третье, дорогие друзья, тартиль. Надо читать правильно. Надо читать правильно. То есть с таджвидом, с тартилем. И надо читать еще с красивым голосом. Не как обычный текст читаешь. То есть припевающийся, так можно сказать. Пророк саллаллаху так и говорил. Кто не распевает Коран, тот не из нас, он говорил. Ман лям ятаганна фил Кур'ан лейса минна, он говорил. То есть кто не растягивает, тот не из нас. Были среди мусульман люди, которые говорили, что нельзя петь, иначе это песня будет. Были такие, которые просто читали Коран. Ну, это саудовское такое направление. Но, альхамдулилля, там тоже нормально читают сейчас. Это не популярные, как бы, да, слова. Потому что Коран надо читать красиво. Чтобы тот, кто слушал, он уже из-за вот этой мелодичности завлекался, так скажем, слушал и наслаждался. Это тоже очень такой интересный момент. Четвертое, надо плакать, когда читаешь Коран. Надо плакать. Абу Бакр, рады Аллаху анху, так сильно плакал, когда читал Коран, что люди, слыша, как он плачет, тоже начинали плакать. Не от Корана, а из-за его плача. Как так сильно, говорит, можно плакать? Но для нас это практически невозможно. Да, практически. Да даже не в понимании. Потому что он должен проходить у тебя через сердце. Это не всегда получается, то есть, поэтому, ну, чтеца у нас уже жестокие, все,
Мы можем смеяться только когда плакать, когда смеемся. Когда очень много сильно хохочешь, да, уже смеешься уже. Слезы идут, вот у нас так слезы могут пойти. Если фильм какой-нибудь жалостливый, да, книга Илая, например, там, да. Какой-нибудь жалостливый фильм, если посмотреть, тоже можно заплакать. Это тоже, дорогие друзья, очень актуальный момент. Потому что, когда ты плачешь, это показывает, что ты проникся Кораном, что он прошел через тебя, что ты думаешь о Коране, что ты размышляешь, боишься Аллаха, боишься за свои грехи и так далее, и так далее. Поэтому ученые сказали, когда читаете Коран, плачьте. Если не можете плакать, заставляйте себя плакать. Если не можете даже в этом случае, то делайте вид, что плачете. Понимаете, ученые так даже рекомендовали. Ну нет, то есть грустное лицо там и так далее. На курсы актерского мастерства надо. Да. Своего рода. Слюной глаза протирают, это когда про пророка, саллаллаху алейхи вассалям, говорят, да. Да, немножко так в другой ситуации. Есть в Коране аяты, где надо делать сажды. Там надо делать сажды. Это 14 мест мы знаем, да? И также есть аяты, где говорится о величии Аллаха, надо восхвалять Аллаха. Где говорится про истихфар, надо говорить астагафируллах. Где говорится про ад, надо прибегать к защите Аллаха. Но это уже когда ты понимаешь. Когда ты не понимаешь, конечно, это сложнее. Надо всегда начинать аят «А'узу билля», то есть «А'узу билля» и с «Бисмилля». Просто так, когда читаешь Коран, аят нежелательно так начинать. Надо начинать с «А'узу билля», «Бисмилля», потому что это защита от шайтана. Соответственно, ты уже приготавливаешься к чтению Корана. Читать Коран вслух лучше, чем про себя. Но если ты боишься рия, если ты боишься, там, что люди услышат тебя, например, ты красиво читаешь, и когда ты будешь читать, люди будут тебя слушать, и ты почувствуешь, что ты для них читаешь уже, а не для себя, тогда лучше читать про себя. Но если ты этого не боишься, если людей рядом нет, то лучше вслух. Потому что это лучше. Считается, так как тебя и ангелы будут слушать, и ты сам себя еще будешь слушать. Ну и, соответственно, читать надо Коран, как мы говорили, красиво. Красиво, то есть для этого надо стараться тоже вырабатывать красивое чтение Корана. Да, у нас не у всех есть голоса, не у всех они красивые, но надо стараться в этом направлении работать. Когда азан говорили, я очень хотел красиво азан говорить. Ну, я не говорю, что я сейчас красиво говорю, но я раньше говорил очень плохо, некрасиво. Я выходил в поле, чтобы никто не слышал, и там учился говорить азан. И так и сяк практиковался, ну, даже, конечно, идеально не получилось, как у арабов, но все равно чуть-чуть уже получше как бы, уже люди не смеются. Вот, поэтому можно так практиковаться, и нужно практиковаться. Потому что мы же практикуем, все разные вещи практикуем, правильно? Там рукопашный бой практикуем же перед зеркалом, да, когда после ванны вышел, там, да, мачо там стоит, да, ну-ка, там давай, да. А мы же этого не стесняемся. Вот. Души поем, да, иногда. Про себя все время рассказываю. Я в бане моюсь, в душ не хожу, поэтому не верьте. Вот это, дорогие друзья, этого мы не стесняемся. Каких-то земных вещей мы не стесняемся. Светских вещей. Артисты, вот тут сидят артисты даже, да, они тоже практикуются же. Отрабатывают какие-то моменты, да. Поэтому в поле не знаю где. Поэтому это тоже надо отрабатывать. Сиди. Однажды мы целый урок, когда мы пошли на урок, там к учителю по Корану, мы-то уже, Коран уже знали какой-то, да, пришли, там какой-то специалист пришел, мощный специалист по Корану. Мы целый урок сидели и повторяли «А'узу билляхи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим». Он говорит, нет, неправильно, заново. Целый урок. Мы думали, издевается, что ли, как-то это. Мы-то сидим уже, Коран знаем, таджвид знаем, думали, сейчас там просто почитаем ему, он скажет, молодцы, все, теперь отдыхаем. А мы «А'узу бисмилля» только читали весь урок. Оказывается, мы даже это неправильно говорили, неправильно читали. Поэтому это тоже все нуждается, дорогие друзья, в повторениях. Это слова Аллаха Субханаху ва Тааля. Самые лучшие, самые прекрасные слова, которые спасут нас в этом мире и в ахирате. Нельзя об этом забывать.
Ты, может, если ты не выучил какую-то инструкцию, да, не выучил правила дорожного движения, максимум, что с тобой случится, ты умрешь. Максимум, да, ты умрешь. Хуже быть не может. Хуже смерти ничего нет в этом мире. Можешь умереть. А вот когда ты не знаешь слова Аллаха и неправильным путем живешь, ты можешь не только умереть, а вечно там мучиться. А вот у вечности конца нет уже. Хуже этого, дорогие друзья, быть ничего не может. Поэтому это действительно надо поставить на первое место. Сейчас вот с одним братом говорил, он говорит, в 7 часов вечера, говорит, хожу на уроки. На чтение Корана, там, основ ислама и так далее. Очень, говорит, неудобно. Пробки по всему городу, надо ехать туда, вещать. Это нелегко. Это нелегко. Но зато это спасет тебя в этом мире и в ахирате. Чуть-чуть сейчас тебе будет неудобно, чуть-чуть. Но зато потом ты будешь вечно наслаждаться. Поэтому, дорогие друзья, не ленитесь. При большом желании сейчас учителя можно домой позвать. Сейчас есть люди, которые готовы к вам приехать и обучать вас. Только зависит от вашего желания. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.